Үсмердәрді деструктив төркемдәр нисек үзенең кармагына эләктерә, уларда был бәләннән һаклап алып буламы? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова. Һаумыгыз, Лилия Эштанова. Һаумыгыз. Лилия Эштанова, соңгы вакытта үсмердәр бына еш кына криминал яңалыктар тезмәһендә телгә алына башлана. Бұл нимәгә бәйле? Әлегә баягы компьютер уеннарын гаепләйбезме, әллә без ешрак ишетәбезме үсмерләрнең ошондай бәләгә тарау турында? Монда дөрүслек бардыр инде, компьютерлар менән дә бәйле. Шул вакытта бүгенге көндә мәгълүмат сараларының бик күп булуы бит инде. Әйтергә кирәк, үсмерләр уларга моны төркемләшү хас. Улар үзләрен ниндидер төркемдә, мәсәлән, классташтары менән яки урамдагы компания менән шулар арасында үзләрен ул моны яшь күренеше. Бу үсмерләргә хас күренеш һәм ул үзләрен табырга тиештәр һәм ул шунда моны без дигән шул тойгы, шундай фикер тауырга тиеш. Шуның өчен әгәр дә кеше бала инде үсмер классташтары арасында үзен тапмаһа, бәлки аның менән исәпләшмәйдер, бәлки ул үзен күрһәтә алмайдыр, укуда ниндидер уңышка өлгәшә алмайдыр, һәм башка. Шуның аркаһында ул кайбердә үзен бойымга ашыра алмаһа, мына ыңгай төркемдәрдә ул кызганычка каршы мына шул деструктив төркемдәргә китеүе мөмкин. Виртуаль дөньяга ла китә. Виртуаль дөньяда алар төркемдәр бит инде. Һәм моны бил беренчедән, икенчедән монда моны деструктив төркемдәргә киткәс, ул бит инде агрессия күренешләре менән бәйле. Деструктив төркемдәрдә бит инде агрессия өстенлек итә. Һәм бил гаилә факторлары ла булырга мөмкин. Була бит инде төрле гаиләләр, проблемалы гаиләләрнең дә күбәюен истә тотырга кирәк. Монда проблемалы гаиләләргә килгәндә, мәсәлән, проблемалы гаиләләрдә, моны белгечләрнең әйтүенчә инде, ул гаиләләрдә моны хистәрне тыялар, хистәр турында һөйләмәйдер, эске күңеленә баланың игътибар юк. Мәсәлән, насар итеп тойганыңды, асуланганыңды, я ниндидер проблема булһа, уны әйтергә ярамай. Ул тыелгас, ул кайдалар китергә тиеш, кайдалар сыгырга тиеш. Һәм мәктәптә, мәсәлән, асуланганды, агрессив кыланыштарды дөрес итеп, нисек итеп сыгарырга, нисек итеп улар менән эшләргә өйрәтелмәһә, өйдә тыелһа, балага уны кайдалар ебәргә кирәк, кайдандыр сыгарга кирәк. Һәм ул деструктив группаларда мин монда асулана алам, агрессив та була алам. Һәм ул шул яһәттән, шул инкар ителгән тойгыларды, инкар ителгән моны проблемаларын шунда сыгарып, канәгатьләнү ала. Бу психология яктан моны шулай аңлатырга була. Ләкин гадәттә бит әле бына теге яки был деструктив төркемдәргә эләккән үсмерләр турында яхшы гаиләнән ине, кадимге бала ине дигән фикердә яңгырай. Уныһы ла бар. Әйтергә кирәк, моны ундай күренештәр һуңгы елларда күп кенә булды бит инде. Һәм монда игътибар итәргә кирәк, бәлки белгечләрнең дә әйтүе буенча, өлкәннәр ягыннан бик аңлау баланы, уның эске күңелен аңлап җитмәүдә ята. Мына ул һәйбәт кенә ине, өндәшмәй ине, тыныс кына ине тиҙәр, уның эске күңелен берәү дә белмәй. Нисек тойганын берәү дә белмәй. Уның менән һөйләшкәндәрме? Мәсәлән, монда ата-әсәләргә, гомумән ата-әсәләр ресурсларда булмаска мөмкин. Хөрт гаиләлә үсергә лә мөмкин бит инде бала. Һәйбәт гаиләлә һәр вакыт ата-әсә эш менән мәшгуль, вакыты җитмәһә, дөйм алганда һәйбәт тамак тышкы кыяфәте менән гаилә, бала менән һөйләшмәйдер. Менә ашаныңмы, эстеңме, кайда бардың, нинди билдә алдың дип һөйләшү генә түгел, менә һин нимәләр турында уйлайһың, һин кемде яратаһың, кемде яратмайһың, нинди кыенлыктарың бар, нимәләр кисерәһең, нинди тойгылар дип, менә шундай һөйләшүләр ысынбарлыкта бик һирәк. Бала менән шул турында һөйләшергә кирәк. Кайбердә ул бала ундай нәмәгә өйрәнмәһә, ул капыл һөйләшеп тә китмәскә мөмкин. Мәсәлән, үсмер яшьнәсе баланан һин кемде яратаһың, кемде охшатаһың дип һорамаган икән әгәр ата-әсә, һәм кинәт кенә 15 яшьлек балана ундай нәмәне һорап та һөйләтеп булмаячак. Әлбиттә, ләкин
шул вакытта мына бар һөйләшмәясәк дип әйтеп тыйып куярга ярамый үзеңдә. Ләкин һорау бирергә кирәк. Һин нисек үзеңде тояһың? Әгәр дә һинең һөйләшкең килһә минең менән, мин һинең менән һөйләшергә әзермен. Мин ысынлап та һинең турала уйлайм. Мин һинең турала борсылам, хәстәрлек күрәм дип бала асылып китеп һөйләшмәһә, ата-әсәһе менән яки ул укытучы булырга мөмкин бит инде. Асылып кит, ул шул кешегә мөрәҗәгать итеп була дигән мөмкинсезлеге бар. Үзенең кирәклеген тоя. Кирәклеген тоя һәм моның менән һөйләшеп була. Кризис кыенрак вакытта, проблемаһы булганда ул мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Тагы ла өлкән кешеләргә монда инде ата-әсәләрне күзең уңында тотып әйтәм, шулай ук укытучыларны ла күзең уңында тотып әйтәм. Әзер булырга кирәк, әгәр дә бала психологик яктан берәй проблема булһа, әгәр дә берәй насаррак фикер әйтә, насаррак проблема һөйләһә, шундый нәмәләрне лә ишетергә әзер булырга кирәк. Аны критикага төшеп китергә ярамай. Ысынлап та мондай катмарлы вакытта шулай дип тә уйларга кеше мөмкин. Чөнки кризис хәлендә, кыен хәлдә кеше бит үзен берәү менән дә ундай хәл булмай дип уйлый. Шуның аркаһында ниндидер бер аяныслы тәртипкә күсеп китә. Шуның өчен әгәр дә уны берәү аңлаһа, шулай да булырга мөмкин был тормышта. Ләкин алай да һин миңа әйттең әле, менә шундай юлдары бар дип бергәләшеп аңлашканда, бала был кешеләргә хас икән, булай хәлдәр була икән дигән тойгы барлыкка килә һәм ул уны нисек кенә алмаһын тынысландыра. Менә шуның өчен өлкән кеше акыллы, менә урысча әйткәндә мудрый позицияла кала белергә тиеш. Үзе аптырап китергә, критиковать итә башларга, нисектер шулайга китә башлаһа, баланың таянысы югала. Чөнки бала кемгә таяна? Өлкән кешегә таяна бит инде. Шул фикердә әйткергә тырышам. Бына кайбердә шуны кәңәш итәләр, үзеңнең үсмер сагыңда ни кисергәнеңдә үзеңнең балаңа һөйләргә тидер. Бу алымнан килешәһегезме? Килешәм. Чөнки мына балаларга кайбердә өлкән кешеләр үзләрен идеал позициялар күрһәтә. Укытучылар идеал, ата-әсә дә идеал. Улар да бит бала булган. Һәм әлбиттә мына бу бик һәйбәт ысул. Мына бала сакта минең дифтерләрем менән, дус-иштәрем менән шундый проблемалар булды. Хатта ата-әсәләр менән дә шундый проблемалар булды. Һәм мин моны аны нисек хәл иттем дип һөйләп күрһәткәндә, ундай хәлләр була икән дип уйлыйм. Минең ул уйламагыз өлкәннәр, безне алыслаштыра, киресенчә ул якынлаштыра. Һез идеал булмауыгыз һәм һезнең дә проблемалар булган. Һәм һез бит хәзер өлкән кешегез, һез уларны кисергәнегез. Димәк, уларда кисереп була һәм дөрес ниндидер ысулдар бар. Мына был бала өчен бик һәйбәт рекомендация. Җирештән бана шулай итеп аңланык. Бала менән, үсмер менән нимәләр булган, ул теге яки бу йогынтыга бәлки бирелгәндер. Бuna бу соракта нимә эшләргә? Кинәт кенә ул төркемнәр менән уга аралашуды тыйып куяргамы, әллә бuna психологка мөрәҗәгать итәргәме, нимә эшләргә? Үзегез аңлап торагыз, кинәт кенә тыйһак, был бит инде кызыксынуды кирһенчә, утты көсәйтә, протез һамак бит инде ул, мин өлкәнмен, мин үзем хәл итәм дип, монда тагы ла әйтергә кирәк, эмоциональ хәл торышыннан тыш балага үзенә ниндидер бер үзенең тормышына җавап бирергә өйрәтергә кирәк. Һәм ул үзенә җаваплылыкты алырга ла. Менә җаваплы тәртип ул, менә хәзер баланың тәртибен һәм баланы бутамаска. Менә кайбердә бит инде насар малай, һәйбәт кызыкай дип, или һәйбәт насар кызыкай дип әйтергә мөмкин. Һин насар түгел, һинең тәртибең насар. Һин шуның аркаһында монда анализ яһар кирәк бергәләп. Әгәр дә һин ул төркемдәштә, һез анда нимә эшләйһегез? Ниндәй тәртиптә, ул барыбер ниндидер насар тәртип барлыкка килгәс белеп кала бит инде ата-әсә. Артабан шулай барһа, нимәгә әп килергә мөмкин? Бергәләшеп фильмдар карап анализ яһарга, моны уны баланы сакырабыз тәртибең өчен җавап бирергә. Һәм әгәр дә ата-әсә борсыла икән, ниндидер менә насаррак балалар менән аралаша шикелле дип борсылһа, киресенчә улар менән дуслашырга тырышыр кирәк. Ул бәлки һин таныштырырһың, бәлки улар безгә килерҙәр, һез нимә эшләйһегез? Киресенчә аның менән йөрмә, буның менән йөрмә дисәк, без гомумән улар безгә үзләренең дөньяһын бикләп куярга мөмкин, һәз береме лә белмәйбез. Әгәр дә без
Оның хатта шулай насаррак тәҗрибәһе булган хәлдә лә без аның менән контактты югалтырга тиеш түгел. Контакт ул бит инде ниндидер төркемнәргә бар әзрәк инеп ала бит инде кешеләр үскән вакытта. Ата-әсә менән һәйбәт контакт булһа, уны аңлагандар, уны аңлайдар, уны яраталар, шул вакытта уны шәхесмен исәпләшәләр һәм ихтирам итәләр, шундый күренештәр булһа ата-әсәләр ягыннан, хатта хөртүрәк төркемнәргә эләккәндә лә ул анализ яһай белеп кире кайтырга мөмкин. Хатаһын таный ала. Хатаһын таный алырга мөмкин. Артабан был тәртипле, яуаплы, үзенә яуаплылыкта алырга мөмкин. Психологтарга мөрәҗәгать килгәндә анонимлык бармы? Анонимлык ул булырга тиеш, ул бит инде махсус принциптары бар бит инде психологтарның. Мәсәлән, мәктәп психологына. Мәктәп психологында әлбиттә уның бит инде конфиденциаль дигән принцип бар бит инде. Шул вакытта әгәр дә ул үзенә бер насарлык эшләргә тырышса, икенче бер кешегә насарлык эшләргә булһа, бөтенемәнле сердә тотып булмай. Уның бит конфиденциальлыктың сиктәре була бит инде. Шул вакытта мөрәҗәгать итәргә белгечләргә мөрәҗәгать итәргә тәкъдим әгәр итендәр ата-әсәләр, мәсәлән, бала ата-әсәһенә асылмай икән, ата-әсә эзләргә мөмкин, кемдәргә ул асыла ала, кемдәргә ул теге ышанысы бар. Шул вакытта психологка мөрәҗәгать итәргә мөмкин бит инде. Унан куркырга ярамай. Ул бит инде менә проблема тауга психологтар менән яки башка белгечләр менән хәл итү ул нормаль күренеш. Ул теге ниндидер бер ненормаль хәл дип карарга ярамай. Ул стереотиптардан без арынырга тиешбез бүгенге көндә. Шуның өчен мөрәҗәгать итү мотлак, әгәр дә инде ул психологтың да хәленнән килмәһә, чөнки ниндидер катмарлырак ситуация булһа, врачтарга ла мөрәҗәгать итү бик һәйбәт күренеш. Бу инде психиатрларга әгәр дә инде бик катмарлы мәсьәлә булһа, депрессиягә төшеп китһә, уны бит инде бер яктан психология яктан, икенче яктан дарулар менән дә дәвалар кирәк. Әмма бу хәлгә җиткергә булмаган балаларыбызга шулай бит игътибарлы булыйк. Бер сүз әйткәндә һөйләшергә кирәк. Әлбиттә, контактты югалтмаска. Зур рәхмәт һеҙгә кәңәштәрегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова мәйләштек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт.